Интернет-магазин TechSnap для садоводов и строителей. Широкий ассортимент товаров по выгодным ценам. Закажите сейчас и получите быструю доставку. Посетите наш магазин прямо сейчас. Әллә күзләр тиеп, üzülеме өмет, сабырлыкны каян табарга? Яшен уты кебек, күңелләрне телеп, хыянәтең керде арага. Я ничекләр буласың ул әйтеп, түзигәле дисең бергәләп. Әйтү генә җиңел, онытырлык түгел, хыянәтең бит ул хыянәт. Күз алларым тыман, өйләр суык сыман, яшәвемнең тәме калмады. Гафулар итмә, аңлыйсылар килә, кыен ләкин сине аңлау. Я ничекләр буласың ул әйтеп, түзигәле дисең бергәләп. Әйтү генә җиңел, онытырлык түгел, хыянәтең бит ул хыянәт. Я ничекләр итеп, буласың ул әйтеп, түзигәле дисең бергәләп. Әйтү генә җиңел, онытырлык түгел, хыянәтең бит ул хыянәт. Яратмыймын димен, әлдә синдә күңел, ни җитмәде безгә җанашым. Булыр диеп бәхет, буламасың әйтеп, я ничекләр итеп ышанмыйм. Я ничекләр буласың ул әйтеп, түзигәле дисең бергәләп. Әйтү генә җиңел, онытырлык түгел, хыянәтең бит ул хыянәт. Әйтү генә җиңел, онытырлык хыянәтең бит ул хыянәт.